Бишенче нокта, Шейх Хафизахуллах әйтә: ثم إن من الأمور المهمة التي ينبغي أن نغتني بها في شهر رمضان أن نكتسب منه وفيه ومن خلاله تقوى الله جل وعلا. Шайтыр бик тә мөһим эшләрдән булып тора. Шушы Рамазан аенда, Рамазан эчендә үзебездә Аллаһка куркулыкны тәрбияләү кирәк. Аллаһка карата булган тақвалыкны үстергә кирәк. Шайтыр 5-нче нокта булып тора. Рамазан аена кергәнбез икән, үзебезне тақвалык сыйфатлары белән сыйфатларга кирәк. Аны арттырга кирәк, аны үстергә кирәк. Ничек мәсәлән без бакчаларыбызда җиләк-җимешләрне үстергән кебек, башта җирне казыйсың, йомшартасың, орлык утыртасың, су сибәсең, саклыйсың, шулай бит җилдә авыллар сындырмасын дип, кош-кортлар чүпләп китмәсен дип, шулаймы? Саклыйсың син аны. Аны үстерәсең, тәрбиялисең. Менә тақвалыкны да шулай тәрбияләргә кирәк, үстерергә кирәк, сакларга кирәк. Саклыйсың гынаһлардан. Чөнки гынаһ эшли башладың, тақвалык тагын эшли башлый, төшә башлый. Һәм изгелекләр белән, хәйрлекләр белән, гыйлем белән син аны әкренәп шайтырып тақвалыкны үстерәсең. Әйтә Шейх: "Ва хада мин ахамми ма шури'a as-siyam li ajlihi." Шайтырып шушы тақвалык өчен дә бит инде ураза тоту шариатыга кертелгән. Бу инде иң мөһим сәбәпләреннән. Ураза тотуның шариатта булган иң мөһим сәбәпләреннән ул үзебездә тақвалыкны тәрбияләү, үзебездә тақвалыкны үстерү, үзебездә тақвалыкны барлыкка китерү. Кама кала Таала, табарак ва Таала, ничек Аллаһ Таала әйтә үзенең аятларында: "Я юхаллазина аману, кутиба алейкумус-сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун." Эй иман китерүче бәндәләр, эй мин мөселманнар, сезгә ураза язылып куелды, сезгә ураза фарыз булды. Ничек сезгә хәтле булганнарга фарыз булган шикелле? Бу әйтә без аңлыйбыз. Безгә хәтле булган кавымнарда да фарыз булган икән ураза. Ураза безнең өммәттә генә түгел, пәйгамбәребезнең өммәтендә генә түгел, бәлки моныңчы булган пәйгамбәрләрдә дә ураза тоту фарыз булган. Яни Аллаһның гыйбәте. Һәм әйтә карагыз, сәбәбен дә, максатын да, бер хикмәтен дә әйтә: "Лааллакум таттакун." Агар да ураза тотсагыз, инде сез тақвалы булачаксыз. Агар да хакый рәвештә, дөрес рәвештә, төгәл үтәп уразаларны тотсагыз, инде сезнең иманнарыгыз, тақвалыкларыгыз артачак. Сез тақвалы булачаксыз, инде сез иманлы булачаксыз. فبالصيام وأداء هذه العبادة يسلك المسلم مسلكا عظيما وسبيلا مباركا يودي به إلى تقوى الله. شترب ураза белән һәм шушы гыйбатны үтәү белән мусульман кеше шушы зур юлда бара, бәрәкәтле юлда бара һәм Аллаһка тақвалыкка ирешә. Аллаһка карата тақвалыкка ирешә. Анда тақвалык пәйда була. Анда тақвалык өстәлә һәм шуайтыр күбәя. Фасияму фурсатун лак литазаввада ман зада тақва ва литакуна минал муттақин. Шуайтыр ураза тоту ул сиңа зур фурсат булып тора. Зур мөмкинчелек булып тора. Хәтта тақвалыкны өстәүчеләргә тақвалыкны өстәү өчен. Кем тақвалык өстендә эшли, кем тақвалыкны булдырга тырыша, менә аларга зур фурсат булып тора. Һәм ул аннары тақвалардан булачак, аннары ул муттақиннәрдән булачак, аннары ул тақвалы бәндәләрдән булачак. Менә кемнең теләге бар икән, менә мин тақвалы буласы килә, Аллаһтан куркасы килә, гынаһлар эшләп йөрүсе килми, бузыклыклар кылып эшләсе килми, Аллаһтан куркучы буласы килә, тақвалы буласы килә. Кемдә шундый ният бар икән, менә сиңа ураза тоту инде зур фурсат булып тора. Яра, хәзер нәрсә соң тақвалык? Менә без сөйлибез, тақвалыкны тәрбияләү, тақвалыкны үстерү, тақвалыкны өстәү. Нәрсә соң тақвалык? Шейх әйтә: "Ват-тақва һия ан таъмала би таъатиллаһи ала нур мин Аллаһи тарҗу саваб Аллаһи." Ул Аллаһның нурына нигезләнеп, Аллаһның әҗр савабына өметләнеп, Аллаһ Таалага буйсыну. Табаркат Аллаһ Тааланың нурына нигезләнеп, мысын исә пәйгамбәр сүннәтенә нигезләнеп. Аллаһның нуры ул Коръән сүннәт.
Ошо Кур'ан сүннәттә нинди әмерләр, нинди гыйбатлар, ул фарыз гыйбатлар булсын, ул мустахаб сүннәт гамәлләр булсынмы, шушы изгелекләр белән, Аллаһ Тәгалә күрсәткән изгелекләр белән Аллаһның әҗр савабын өметләнеп, рия өчен түгел, кеше күрсен өчен түгел, кеше тәнкыйтьләмәсен өчен түгел, һәм башка дөньяви максатлар өчен түгел, Аллаһның әҗр савабын өметләнгән хәлдә икенче әйбер булды. Һәм өченчесе Аллаһка буйсынасың. Аллаһка буйсынасың. Менә бу тақвалыкның яртысы гына әле. Икенче яртысы он татрука мағсияталлаһи аля нур миналлаһи тахафу айқабаллаһи. Аллаһ Тәгаләнең нурына нигезләнеп, Кур'ан сүннәткә нигезләнеп, Аллаһның газабыннан куркып, Аллаһның газабы булган җәһәннәмнән, Аллаһның ачуыннан куркып, гынахны ташлау. Әни гынахларны ташлау. Аллаһ Тәгалә тыйган эшләрне ташлау. Менә бу инде тақвалык дип атала. Менә бу тақвалык. Һәм әлбәттә менә бу тақвалык, менә без әйткән тақвалык һәр кеше ул төрлечә. Һәр кешедә ул төрлечә. Яки кемдәдер Аллаһтан булган нур җитеп бетми, гыйлем җитеп бетми. Ә кемдә ансы бар, ләкин ниятендә аның кимчелек, ихласлыгында аның кимчелек. Ә кемдә мысда бар, беренче икенчедә бар, Аллаһка бик каты буйсынмый, ялкаулана, гыйбәтчән түгел. Күрәсезме? Менә бу өчесен дә җыю, менә бу инде тақвалык. Һәм һәр кешедә ул төрлечә. Һәр кешедә ул төрлечә. Һәм менә шушы тақвалыкны үзебездә нишләргә кирәк? Ныгытырга кирәк, арттырга кирәк, көчәндерергә кирәк, өстәргә кирәк. Баракаллаху фикум. Шайтырып, тақвалык инде Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәү һәм тыйылганнардан тыелу. Бу инде бер җөмлә генә әйткәндә, бер җөмлә белән әйткәндә, Аллаһ кушканнарын үтәү, тыйылганнардан тыелу менә бу тақвалык булып тора. Ләкин шейх монда ничек искә төшерде бит, киңрәк иттереп. Менә монысы инде ачыграк иттереп күрсәтә аның мәгънәсен. Менә бу тақвалык. Әйтә шейх хафизахуллаһ: "Ора нақифу қалилан линатааммала кейфа анна сияма юхаққиқу ли'ибади тақва." Әйдәгез әзенә тукталып, уйлап карыйк әле. Ничек ураза тоту кешедә тақвалык пайда була? Кешедә тақвалык тормышка аша ничек? Әйдәгез шушыңа туктап сөйләшеп алыйк әле дип әйтә шейх. "Ва тазавваду мин хилали бизади тақва." Һәм сөйләшеп алыйк әле шушы Рамазан айы эчендә тақвалык өстәүче ничек үзенә тақвалык өсти ала. المسلم على مدار العام وطول السنة اغتاد في النهار على أمور ألفها اغتاد على تناول طعام الإفطار في الصباح واغتاد على تناول طعام العذاء. Müslüman kişi yıl boyuna ул өйрәнгән, ана гадәтенә кергән, көндезләрендәге булган гадәтләрендә иртән ашау. Шулай бит? Кешенең гадәтендә көндезләрен, иртәләрен ашау. Һәм шулай ук көндезнең уртасында обед дип әйтик инде. Менә шушы вакытларда да ризыкны ашау, кабул итү бу да инде шайтыр гадәткә кергән. وَاغْتَادَ عَلَى أَنْوَاعٍ مِنَ الْمَشْرُوبَاتِ أَصْبَحَتْ فِي يَوْمِهِ أَوْ فِي أَيَّامِهِ أَمْرًا مُغْتَادًا مَأْلُوفًا. Һәм шулай ук кеше гадәтләнгән төрле эчемлекләр эчәргә, һәм шулай итеп аның көннәре һәм көне гадәтенә кергән эшләр белән тулган. Шулай бит агар да кешенең тормышына карасаң, ул кайбер гадәтләргә ияләшеп беткән. Яки эшендә, яки ашау эшендә, яки йокысында гадәттә урнашкан. Аның йокысы, аның ашау эшеүе ниндер вакытларда гадәтләнгән. Аннан соң, ләкиннә هذه المألوفات التي اغتادها إن يدخل عليه شهر رمضان إلا ويتركها مع أنه مغتاد عليها وقد ألفها تمام إلف. لكن شuna قرمستان шушы әйберләргә бик каты ияләшсә дә, бик каты бәйләнсә дә, бик каты гадәтләнсә дә, ләкин шушы Рамазан айы кирү белән үзе яраткан, үзе бәйләнгән, үзе канәгатьләнгән, үзе гадәтләнгән әйберләрне ташлый.
Ни өчен ташлый ул аны? Карагыз. لكنه يتركها ويمتنع منها تمام الامتناع لا لشيء إلا لنيل ثواب الله تبارك وتعالى. Һәм әлбәттә мусульман кеше үзе гадәтләнгән, үзе күнеккән эшләрне ташламый һәм аннан тыелмый башка дөнья мәнфәгате өчен, әйме? Ул аны фақат эшли Аллаһның әҗер савабын алам дип. Моны эшли ул фақат Аллаһ Тәгаләнең әҗер савабын алам дип. Аны хәрәкәтләндерә, аны юнәлтә Аллаһ Тәгаләнең әҗер савабы. Ва һәдиһи һия тақва. Менә бу инде тақвалык. Күрдегезме? Менә бу хәзер нәрсә булды? Тақвалык. فتجد الصائم يمتنع من الطعام والشراب الذي أمامه ولو كان وحده لا يطلع عليه أحد من الناس كل ذلك طاعة لله. Һәм карагыз, хәтта ураза тотучы бер кемдә күрмәсә дә, аның каршына бер кемдә юк, ул бер үзе генә, һәм аны бер кем күрми кешәрдән, шуңа карамастан ул ашауны һәм эшне ташлый. Моны эшли ул бөтенсә Аллаһка буйсынган хәлдә. Менә бу инде ураза тотучы. Һәм шуңа да ураза тотучыда тагын инде икенче сыйфаты бар анда. Монынгчы без искә төшердек. Ураза тотучыда бик зур сыйфаты бар. Ул ураза, ул сабырлык сыйфаты шәбит. Хәзер шәх икенче сыйфатны искә төшерә. Ул ихсанлык. Ул ихсанлык. Җибрил алейһиссалам пәйгамбәребезгә килеп, аның каршына утырып, үч сорау сорый. Һәм башка та сораулар сорый. Нәрсә ул ислам дине? Нәрсә ул иман? Нәрсә ул ихсан? Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям һәр берсенә җавап бирә. Ислам ул ике шәһадәт, ла илаһа Мухаммад расулуллаһ, намаз уку, закат түләү, ураза тоту, хаҗ кылу булдырган кешегә елына бер мәртәбә. Иман нәрсә ул дип соралгач, нәрсә дип әйтте? Аллаһка ышану, фәрештәләргә ышану, китапларга ышану, пәйгамбәрләргә ышану, кыямәт көненә ышану һәм тәкъдиргә ышану, Аллаһтан икәнлегенә. Тәкъдир яхшысы да һәм начары да Аллаһтан икәнлегенә ышану. Һәм сорады ихсан. Нәрсә ул ихсан? Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Син Аллаһны күргән кебек аңа гыйбат кылу. Ага да ул дәрәҗәгә барып җитә алмасаң, бел ул сине күрә." Аллаһка гыйбат кылу Аллаһны күргән шикелле. Менә син йөрәгең белән күрәсең Аллаһны. Шу хәлле Аллаһка якынайгансың. Шу хәлле Аллаһка син якын. Әлбәттә бу иң өстен дәрәҗә бу. Менә иң зур дәрәҗә шушы. Иң зур дәрәҗә шушы. Аллаһка гыйбат кыласың, шундый дәрәҗәгә барып җитәсең, менә Аллаһны күргән кебек. Әлбәттә күз белән син аны күрә алмыйсың бу тормышта, ләкин син аны күрәсең йөрәгең белән. Йөрәгең белән сизәсең, менә монда каршында басып тора. Әгәр дә син андый дәрәҗәгә барып җитә алмасаң, дип әйтә пәйгамбәрбез, икенче дәрәҗәсе бар ихсанның. Ул астарак. Ансы, менә син гыйбат кыласың, һәм син сизеп торасың. Аллаһ Тәгалә өстән сине күрә. Аллаһ Тәгалә өстән сине күзәтә. Аллаһ өстән сине карап тора. Менә бу инде ихсанлык. Һәм кеше ураза тота. Ураза тота. Һәм ураза тотушыда ихсанлык дәрәҗәсе бар. Ихсанлык сыйфаты бар. Хәтта ул бер үзе кала өйдә. Аңа нәрсә тора? Су эчеп эчәргә. Нәрсә тора аңа? Ашарга нәрсә тора? Бер кем күрми, бер кем тәнкыйтьләми. Аның бер кемдә авыз ачып карамыйлар, истәп карамыйлар, нишәдем микән, ашадым микән, юк микән дип шәйме? Ләкин Аллаһ Тәгалә күрә дип ул хис итә. Менә ихсанлык дәрәҗәсе. Менә ураза кешене тәрбияли нәрсәгә? Ихсанлыкка. Аллаһка гыйбат кылуга. Ярхамукаллах. Ул кешене тәрбияли ихсанлык дәрәҗәсенә. Бу бик зур дәрәҗә һәм бик зур дәрәҗәгә ул аны тәрбияли. Менә бу ураза тоту. Баракаллаху фикум. Шуның өчен дә зур дәрәҗә бу, зур гамәл бу. Менә уразаның нинди яклары бар, күрәсезме? Нинди яклары бар? Кешене тәрбияли. Әлбәттә, һәрбер гыйбадат кешене тәрбияли. Менә әгәр син карасаң, намазны аласыңмы? Кешене тәрбияли. Аллаһ каршында басып тора ул. Шуңа да Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна салата танха анил фахшай вал мункар." Суннатта намаз кешене нәрсәдән тыя? Бузыклыктан, фахшалыктан. Намаз тыя. Намаз тыя. Чөнки әгәр дә кеше чеп-чынлап та хакыйкатен биреп, хакын биреп, дөрес дип намазны укый икән,
Аллаһ каршында хушуклык белән басып торып намаз укый икән, намаздан чыгып китеп, инде ул гынахка бармый. Чөнки ул белә, менә беренче сәтасын киридән барып басасы Аллаһ каршында. Шулай хаҗны алсын. Шул хәл, шулай кешене тәрбияли тақвалыкка, тәрбияли гынах кылмауда. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, сахих хадистә килә, дөрес хадистә килә, кем Аллаһ ризалыгы өчен хаҗ кыла икән, һәм хатыны белән җинси мөнәсәбәткә кирми икән, хатыны белән уйнамый икән, һәм нашар сүзләр әйтми икән, гынахлар кылмый икән, ул өенә яңа туган бала кебек кайта. Әлбәттә, һәрбер кеше теләр бу ниғмәтне, мондый дәрәҗәне. Менә син хаҗдан кайтасың, син яңа туган бала кебек. Яңа туган балада берәр гынах бармы? Юк. Һәм кеше белә, карале, менә бу әҗир савапка ирешер өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 2 шарт куйган. Беренчесе нәрсә? Аллаһ өчен. Аллаһ ризалыгы өчен. Менә бу ихласлыкка үзеңне тәрбиялисең. Ихласлыкка, Аллаһның үзенә генә гыйбадәт кыласың. Әлбәттә, риялардан, ширктән, Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек китерүдән бик тәйрак буласың. Һәм икенчесе, үзең гынахтан тыясың. Менә хаҗда бик тә сизелә ул. Анда кешеләр хәтта, һәрбер милочная бригада сорап бирәләр. Бу бузамы хаҗны юкмы? Мәйтәм, бузмый. Ярар. Булай бузылды. Юк, бузылмады. Бузылмады. Куркып торалар. Субханаллах. Менә шулай тәрбияли. Шулай мен уразаны ал син. Менә хәтта уразаны ал. Шулук хәл. Башка гыйбатларны ал син. Башка гыйбатларда шулай торып кешене тәрбияли. Тақвалыкка, ихласлыкка, ихсанлыкка һәм башка күркәм сыйфатларга. Шулай торып шәйх әйтә, син ураза тотушыны күрәсең, ул ашаудан һәм эчүдән тыела, хәтта аны беркем күрмәсә дә. Чөнки ул аны эшли Аллаһка буйсынлыктан. Һәм менә бу тақвалык дип әйтә. Менә син үзеңдән эшлисең, тақвалыкны арттырасың, тәрбиялисең. فهذا الذي يحصل من المسلم في نهار رمضان ينبغي أن ينميه في حياته كلها مع كل طاعة أمر الله تبارك وتعالى بها ومع كل أمر نهى الله جل وعلا عنه. Хамайта, моныңсы сөйләгән әйбер, булар бөтенсүдә мусламан кеше белән Рамазанның көндүз вакытларында хасил була. Менә сөйләдек бит, мусламан кеше ни өчен ашамый һәм эчми, ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә күрә. Ул аннан тыела. Ничек мусламан кеше Рамазан аенда ихсанлык белән Аллаһ Тәгалә күрә дип, Аллаһ Тәгалә тыйганнан тыела, менә аңа мусламан кешегә арттырырга кирәк, тәрбия кылырга кирәк, үзенең бөтен тормышында да Аллаһ кушканнарын үтәү һәм тыйганнардан тыелу. Менә карагыз, мусламан кеше үзен тәрбияли башлый кайда? Рамазанда. Нәрсәгә тәрбияли? Тақвалыга һәм ихсанлыкка, Аллаһ Тәгалә күрә дигән сыйфатка. Һәм мусламан кеше әлбәттә моның белән канагать булырга тиештер, ул үзен развивать итәргә тиеш. Һәм да үзен үстерергә тиеш. Хәтта үсеп тәрбияләп, менә бу ихсанлык сыйфаты, тақвалык сыйфаты Рамазан биткәч тә дәвам итсен. Дәвам итсен Аллаһ Тәгалә кушкан эшләргә һәм тыелган эшләрдән туктарга. Менә ничек син Рамазан аенда куркасың бит ашарга һәм эчәргә. Өйдә күпә көндез ишекләрен бикләдең, беркем юк. Тәрәзәдән карыйсың, беркем юк. Син бар эчмисең, ашамыйсың бит. Менә шуның кебек гынахында шулай эшләмәде шәйх. Шуның кебек, менә син өйдә бер үзең калдың, төннә мәсәлән. Утлар сүнеп бетте, һәм шул вакытта да син гынах кылма, төннәрендә дә, көндезләрендә дә ел буе гынах кылма, тақвалы бул, Аллаһтан курык, ихсанлы бул. Ничек син Рамазанда ашаудан, эчүдән тыелган шикелле. Әйтә шәйх, فأنت الذي امتنعت في نهار رمضان عن الطعام والشراب طاعة لله. Менә син ничекти Рамазан аенда көндезләрен ашаудан, эчүдән Аллаһ Тәгалә буйсынганда тыелган шикелле, янбәгъ алейка ан тамтани'a ан кулли амрин харрамаһу Аллаһу алейка фи кулли вақтин ва хин. Шулай сиңа ваҗиб булып тора. Аллаһ Тәгалә сиңа нәрсә харам кылды?
Аннан тыелу сиңа кирәк һәр вакытта да. Һәр вакытта. Рамазан биткәч тә, Рамазанда да. Фараббу Рамадана хуа раббу шухур куллиха. Һәм Рамазанның Раббысы ул шул ук бүтән айларның Раббысы да. Күрәсезме? Аллаһ Тәала Рамазан аеның Раббысы гына түгел, Аллаһ Тәала башка айларның да Раббысы. Валлази яҗибу ан юта'a фи Рамадан яҗибу ан юта'a фи кулли амр фи кулли вакт. Ничек Рамазан аенда Аллаһка буйсынылган шикелле башка бүтән вакытларда да Аллаһ Тәалага буйсыну кирәк. Файда кунта малакта нафсака ва хабастаха ан мағсиятиллахи. Агар да син үзеңне туталгансың икән һәм Аллаһ Тәала тыйган эшләрдән үзеңне кулыңа ала алгансың икән ва тарахта ма'луфатика вал умури аллати игтадатха та'atan лиллах. Һәм Аллаһ Тәала буйсынган хәлдә үзең бәйләнгән, үзең канагатьләнгән эшләрне ташлагансың икән في نهار رمضان رمضان ده ينبغي عليك أن تعود نفسك على قيام بهذا الأمر في كل وقت وحين. شايك سنة واجب لبترا وزنن نفسنه شوش اشتا خر وقت ده دوام يترجع. شوشندي خالده بلون ده خر وقت ده وزنن تربية لكيرك. إن الامتناع عن الطعام والشراب وسائر المفطرات محله شهر رمضان يعني وجوبه. Ризыклардан, һәм ашаудан тыелу, һәм башка уразын боза торган әйберләрдән тыелу бу Рамазан ичендә булган эшләр. Яни ваҗиб эшләрдән. Ураза тотасың икән, сиңа инде уразаны боза торган эшләрдән тыелу кирәк. Мин тулил фаҗр иля гурубиш шамс. Ул вакыт таңнан алып кояш батканчы. Әмма сияму вал имтинау والإمساك عن المحرمات فمحله الغمر كله. أما أورازاتو هم غناهlardan tıyılu, naşar işlerden tıyılu, anın uğrunu senin bütün gümrün. Şayma? Senin bütün gümrün. وعليك أن تجاهدك نفسك مجاهدة تامة للصيام عن كل أمر حرمه الله عليك. Сиңа واجب булып тора үзеңнең нәфсең белән көрәшү, каты көрәшү белән. Хәтта Аллаһ Тәала сиңа тыйган эшләрдән тыелу өченгә, сиңа тыйган эшләрдән тыелу өченгә сиңа каты тырышу кирәк. Файда ихтадайта ау таҗавазта ау ваqa минка шайъун мин ат-тaqsir тударику нафсака бит-тәүбати вал-инабати ва-руҗу'i иля Аллаһи табарак ва тәала. Әмма гада эшләр килеп чыккан икән, син аплошс нинде бер гынах эшләгәнсең икән, яки ниндер нашар әйбергә гадәтләнгәнсең икән, яки синнән ниндер кимчелек килеп чыкты икән, син үзеңне төзәт. Син үзеңне төзәт тәүбәләр белән, Аллаһка кайтулык белән. Шул вакытта син Аллаһка кайт, истигъфарлар белән, тәүбәләр белән үзеңне төзәт. Вала натанаббах هنا كيف أننا نستفيد من الصيام في شهر رمضان في تحقيق التقوى لله. Һәм шайтырып игътибарга алыйк. Ничексең без Рамазан аенда уразадан үзебезгә файда ала алабыз? Ничек без ураза тотып тақвалыкны без үзебездә тәрбияли алабыз? Ничек без аны тормышта аштыра алабыз? Менә моңа без тырышлыгыбызны бирергә тиешбез. Яни бу безнең уразабыз аштыруына булырга тиеш түгел. Чөнки уразаның максаты аштыру түгел. Аллаһ Тәала теләми безгә ниндер дөньяда булган авырлыклар белән. Сез аштырдыгыз, ашамадыгыз, ичмәдегез дә, һәм шайтыр бер ай булдыгыз да, һәм шуның белән эш бетте, вассалам. Юк. Уразаның бүтән максаты да шул бит. Үзеңне тәрбияләргә, үзеңдә тақвалык сыйфатын үстерергә, сабырлык сыйфатын үстерергә, ихсанлык сыйфатын үстерергә. Менә уразаның максатлары шушы. Шушы максатны тормышка аштыру өчен үзебезгә максатлар куярга кирәк, үзебезгә планнар куярга кирәк, үзебезгә ниятләр куярга кирәк. Баракаллаһу фикум. Чөнки уразаның максаты шул. Аштыруына түгел. Не кызганыч,
Күп кеше аш кына тора да, ничек ул Рамазан айына керде, нәкъ шундый хәлдә яшәп китә ул. Анда бер үзгәреш юк. Бер үзгәреш юк. Ничек керде һәм шулай яшәп китте ул. Һәм ничек шейхлар әйтәләр, галимнәр әйтәләр, уразаның һәм гомумән хаҗның кабул булуы, гомумән изге гамәлләрнең кабул булуының галәмәте кеше яхшылыкка үзгәрә. Кеше яхшылыкка үзгәрә. Элек нинди булса, бу изгелекләрдән соң ул андый түгел. Әгәр дә ул хәерле юлда булган булса, шушы изгелектән соң ул тагы да хәерлерәк юлда. Әгәр дә ул моныңча гынахлы юлда йөрсә, бу гынахлы юллардан тукталган була, тукталачак. Хайсу иннал мар'a ямтани'у ан умурин ма'lufatin lahu ta'atan lillah. Чөнки кеше Аллаһка буйсынганы өчен үзе ялашкан әйберләрдән ул тыела. فلماذا لا يمتنع عن الأمور المحرمة التي حرمها الله تعالى عليه في كل وقت وحين؟ Яра харсрау. Әгәр дә ул кеше Рамазан аенда халал булган әйберне, Алла тыйган әйбердән тыйла алган икән, ни өчен ул һәр вакытта булган Алла харам кылган әйбердән тыйла алмый? Ни өчен оннан тыелмыйсың ул? Монда тыйла алган, монда тыйылган, Алла шып-шынапта харам кылган әйберләрдән ул тыйла алмый. Ни өчен? وقد سئل أحد السلف عن أقوام يعبدون الله في رمضان يحافظون على الفرائض ويحافظون على الواجبات في رمضان لكنهم إذا خرج رمضان تخلوا عن ذلك وضيعوه تماما فقال بئس القوم لا يعرفون الله إلا في رمضان. Şayet tirib кайбер сәләфләргә әйттеләр, искә төшерделәр, кайбер кешеләр хакында, алар Рамазан аенда Аллаһка гыйбат кылалар, фарзларын саклыйлар, ваҗипләрне үтиләр. Ләкин Рамазан шәп киткәч, Рамазан биткәч, алар фарзларын ташлыйлар, башка әмерләргә салкын карыйлар. Тулысы белән Аллаһ Тәала кушкан эшләрдән тукталалар, Аллаһ Тәала фарз кылган әйбердән туктап калалар, харамга төшеп китәләр. Менә шундый кешеләр хакында искә төшерелгәч, әйттеләр сәләфләребез, нинди начар кавым, кайсылары Рамазанда гына Аллаһны белүчеләр. Рамазанда гына Аллаһны белүчеләр нинди начар кавым дип әйттеләр. Алар Рамазанда гына беләләр Аллаһ Тәаланы. Башка айда Аллаһны белмиләр дә. Аллаһ Тәаланы белмиләр дә. Искә төшерәләр кашан гына? Рамазан аенда. Аллаһны искә төшерүчеләр Рамазан аенда гына нинди начар, нинди кабахат кавым дип әйттеләр. Бу сәләфләрнең сүзләре Латаифул Маариф дигән китапта искә төшерелә 396 биттә. Шейх дәвам итә. فيجب على المسلم أن يكون مراقبا لله محافظا على طاعته في رمضان وفي غيره. Шайт tirib кыскасы biz нинди сүзгә килдек? Мөселман кеше ваҗиб булып тора. Ул һәр вакытта хизеп торга тиеш Аллаһ Тәаланың аңа каравын. Һәм сакларга тиеш Аллаһка булган буйсынуны Рамазан аенда һәм башка айларда да. Ул сакларга тиеш шушы сыйфатны, шушы хәлне. Аллаһка буйсына һәм гынахларын тыела Рамазанда һәм Рамазаннан тыш. وهذا معنى قوله. Һәм бу Аллаһның сүзенең мәгънәсе дә шушы. Аллаһ Тәала әйтә: "Я юхаллазин аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алал лазин мин qablikum лааллакум таттакун." Иман китерүче бәндәләр, сезгә язылып куйды ураза тоту. Ничек сезгә хәлле булган кавымнарга язылып куйган шикелле. Бәлкем сез тақвалы булырсыз. Ягъни әгәр сез ураза тотсагыз, сез тақвалы булачаксыз. Бу аятта без күрәбез, уразаның тотуның максатларыннан тақвалы булу. Шейх әйтә хафизахулла: "Литаналу мин хилали хада аш-шахр ал-карим ва мин хилали мухафазатикум ала таатиллахи тақвалла." Шайтыр бу аятның мәгънәсе, шушы шәрәфле булган ай эчендә һәм сезнең Аллаһ Тәаләгә буйсынган эшләрегез сәбәпле Аллаһның тақвалыгына ирешү. Аллаһның тақвалыгына, Аллаһка куркулыгына ирешү. Менә бу инде максат.
ولهذا كان شهر رمضان فرصة كبيرة وثمينة لنتزود من خلاله بزاد التقوى. Ham şulay ettirib, Ramazan ayı ul bizge bik de zor fırsat bulup tura. Bik de kıymetli zor fırsat bulup tura. Şu Ramazan ayı içinde biz özümüzge takvalıkını hasil ite alabız. Özümüzge takvalıkını hasil ite alabız. Hem bu ayda takvalıkını özümüzge hasil kılır için Allah Teala özünden bulgan yardımını da birer şaybet. Şeytanlarını boğağa oturta. Cennet işikleri açıla, cehennem işikleri yapıla. Mine seni dertlendire tırgan işler de peyda bula şaybet. Allah Teala sen yerden bire. Sen indi işlepkine bitire gerek. Bilesin Allah'a tevekkül kılıp özüne tırışlıkına gerek özüne. Allah Teala jingine etüşü, yerden birüşü, hamşa ettirip seni özüne terbiye kılasın. Şu takvalıkka. والله جل وعلا يقول هم الله تعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب. Özünüzge zapaslar jiyğız. Allah Teala özünüzge zapas jiyğız. Özünüzge jiyip koyğız. Şunaqta en yaxşı zapas, en yaxşı özünüzge jiyğan zapas ol taqvalık. Zapasını elbette zapas jiyğız degeç kişi göz alına getiren narsa tuz, şırpı, ipey, un, pisuk, zapas yiyip koyabız. Oşsa kilse de benim bozda zapasım var. Ol da zapas atala, ol da zapas. Lakin bartağı da yaxşırak zapas, ol taqvalık. Hamite Allah Teala özünüzge zapas jiyğız. En yaxşı zapas ol taqvalık. Ham menden ne korkağız? Akıl iyeleri. Akıl iyeleri. Mine kimde şinapta kişide akıl var eken, akıllı dürüst yoqqa ishli ekan, dürüst yoqqa yo'nalgan ekan, Allah Taala ularga murojaat etib aytadi: "Vattaquni minnan qo'rqingiz." Va yaqul jalla va ala ham Allah Taala aytadi: "Inna akramakum indallohi atqakum." Şundoqda Allah qarşında eng ko'rkamlarigiz taqvoliqlaringiz. Şundoqda Allah qarşında sizning eng yaxshilaringiz şular kim? Allah'tan en katı korkuşları. Mine kişi kim Allah Teala'dan kubrak korka, şu halul Allah'a yakınırak. Şu halul Allah'a yakınırak. Kim kişi takvalığı tüben iken, şu halul Allah Teala'dan yırağırak bula. ففرصتنا ثمينة في هذا الشهر الكريم. Şayet dirip bu kerimli, şerefetli, yumart ayda bizge zor fırsat var indi kardeşlerim. Ana tezavvada bizadin takva. Bizge zor zapas yarga ol takvalık zapası. Ve neteharraca min madaris Ramadana muttaqina lillahi tebarek ve teala. Hem Ramazandan çıkkanda Ramazan medresesinden oku yurtundan medreseti betik takvalı halde şoğu üçünge indi bizge zor fırsat bulup durar şu ay. Mutagavvidine على محافظة على طاعة الله والقيام بأوامره. Hem şula yok. Allah Teala'ga busunuda, hem Allah'ın busunu turguzuda, onun emirlerin turguzuda özümüzni terbiyelev, özümüzni gadetlendiru. Yani şu ayda biz özümüzni terbiye kılabız, gadetlendirəbiz Allah Teala'ga qarata bulğan busunuda.